Сәлам дуслар, сезгә инде 5 формагы белән кайна сәламнар юлаучы егет мин Кызык Мызык һәм инде безнең бүген яңа рубрика Инстаграм буйлап сәяхәт. Әлеге рубрика кысаларында мин инде татар Инстаграмын күзәтәчәкмен. Сез татар җырчылары, татар блогерлары, гомумән татар кешеләре киткән кызыклы постларны, кызыклы видеоларны, кызыклы комментарийларны әлеге рубрикада күрә алачаксыз. Безнең инде бүген беренче чыгарылыш һәм инде мин әлеге чыгарылышка татар җырчыларының 3 постын сайлап алдым. Аларның икесе минем өчен бик кызык булып тоелса, ә берсе инде уйландыра торган пост. Һәм нәкъ менә шушы уйландыра торган пост белән әлеге рубриканың беренче чыгарылышын без башлап җибәрәбез. Итеп, дуслар, инде барыгыз да ишеткәнсездер, Рәхим Низамовның Кайыннар хитын үзенчә җырлый башлады, яңартып җырлый башлады. Һәм инде ул Инстаграмга әлеге җырның премьерасы дип пост кертеп куйгач, анда бик кызыклы комментарийлар язганнар. Шуларның берсе аеруча да мине уйга салды. Комментарийны безнең гүзәл исемле кулланучыбыз язган, һәм инде сез әлеге комментарийны үзегезнең экраннарыгызда күрә аласыз. Шәхсән миңа берничек тә җавап бирмәгән, тик инде комментарийларны ачып карасак, анда бик кызыклы комментарийларны күрергә була. Алар арасында Грейны яклап язучылар булса, шулай ук бик нык тәнкыйтьләүчеләр дә бар. Башкорт теленнән ялгау, башкортча белми ул, татарлар күбрәк шуңа күрә татарча җырлый ул дигән комментарийларны без инде монда күрә алабыз. Дуслар, сез бу турыда ни уйлыйсыз? Ни өчен татар җырчылары арасында башкортча җырлаучылар бик әз? Инде менә татар эстрадабызны, татарча җырлаучыларны карасак, безнең инде һәр икенче җырчының берсе ул Башкортстаннан килгән җырчы булып чыга. Бу турыда үз фикерләрегезне комментарийга языгыз. Икенче пост безнең Ландыш Ниңмәтҗановның Инстаграмыннан алынды. Илмира исемле кулланучы язган комментарий миңа бик кызык булып тоелды. Илмира, сезнең улыгыз инде шушы яшеннән үк чын ират булып үсеп килә дип әйтәсе генә кала. Дуслар, сез бик яхшы беләсез, инде безнең Фирдус Чамаевсыз берничек тә булмый. Инде Фирдус Чамаевның Инстаграмга киткән постлары алар просто топ. Һәм инде Фирдус Чамаев үзе әйтмешли, мин аларны просто люблю. Мин сине барып яратам. Кара! Безнең Фирдус абыйның әлеге видеосын инде күпләрегез күргәндер, тик менә анда язылган кызыклы комментарийларны барыгыз да күреп бетерә алмагансыздыр. Ул комментарийлар арасында аеруча да Римма Никитинның комментарийсы аерылып тора. Миңа кирәк бу микрофон. Бәлки җырларга өйрәнермен дип язган ул. Дуслар, сез ничек уйлыйсыз? Җырларга өйрәнергә микрофон гына булса ала микән? Римма дустым, син молодец, һәм инде лаеклы рәвештә әлеге кызык комментарий белән син безнең видеога килеп эләктең. Дуслар, шуның белән безнең Инстаграм буйлап сәяхәт рубрикасының беренче чыгарылышы тамам. Инде сез дәгән Инстаграм җитәләрендә шундый кызыклы постлар, кызыклы видеолар, кызыклы комментарийлар күрәсез икән, аларны обязательно миңа җибәрегез. Һәм инде мин сез җибәргән материалны үземнең видеомда кулланам икән, әлбәттә сезнең Инстаграмны күрсәтеп үтермен. Әлегә сау булып торыгыз. Мин киттем Инстаграм буйлап сәяхәткә. Пока-пока.